Узган шимбә календарда халыкара ирләр көне буларак билгеләп үтелде. Ел сайын бәйрәмнең бер темасы сайлана. Еш кына ул ир-атларның сәламәтлеген саклау проблемаларына кагыла. Ирләр сәламәтлеге төшенчәсе үз эченә ниләр сыйдырган? Шулай ук профилактика чаралары турында без Россиянең һәм Татарстанның атказанган табибы, балалар урологы Рәшит Салихович Байбиков белән сөйләшербез. Бүген ул студиябызның кунагы. Рәшит әфәнде, хәерле көн, исәнмесез? Хәерле көн, исәнмесез, Эльза. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Менә без ир-егетләр, ир кешеләрнең сәламәтлеге турында сүз алып барганда, беренче нәрсә турында әйтергә тиешбез. Гомумән алганда, нәрсә ул ир кеше сәламәтлеге? Ир кеше сәламәтлеге, репродуктив сәламәтлеге, ул инде физик, психик һәм социаль иминлеге. Ул ир кешенең, хатын-кызның гаиләдә бәхетле яшәү, бала табырлык сәләтлеге. Шуңа күрә менә хәзерге менә никахта язылучы гаиләләрнең 15% балалар таба алмау сәләте белән нитәләр. Шуның 40% ирләрдә гаебе. Инде ирләр исәнлеге 64% балалар исәнлегеннән тора. Кичкенә чактан ул димәк, кайгыртып яшәргә кирәк. Кичкенә чактан баланың тууыннан төрле авырулары булырга мөмкин. Вакытында мөрәҗәгать ителгән чагында медицина бу очракларда булыша. Шулай ук профилактик диспансер үтүләрне әйтәсе килә. 3 яшьтә, 6 яшьтә, 10 яшьтә, 14, 15 һәм 16, 17 яшендә диспансерны караулар үткәрелә. Менә бу диспансерны караулар үткәргәндә ата-ана үзе белергә тиешме моны? Яисә инде педиатрлар әйтергә тиешләрме? Сез шушы вакытта урологларга күренергә тиештер дип. Аларны педиатрлар да әзерли. Ләкин кайбер ата-аналар каршы килергә дә булалар. Или каршы килүләре бу белмәүдән киләдер инде, шулай бит. Белмәүдән, игътибар итмәүдән баланың исәнлегенә, киләчәк баланың, киләчәк ныкларының исәнлегенә игътибар итмәүдән тора дип уйлыйм инде. Балалар республика клиник хастаханәсендә, урология бүлегендә ел сайын 2000-гә якын бала дәвалыйбыз. Шуларга 2000 операция сала. Шул 2000 операцияның 1000-гә якыны шушы менә инде репродуктив сәламәтлекне саклап калуга мәйле. Физик күнегүләр ничек ирләрнең сәламәтлегенә тәэсир итә? Физик күнегүләр кирәк ирләргә дә, балаларга да. Хәзер бит балалар да бик хәрәкәтләнәләр, күбесенчә өйдә утыралар, күбесенчә компьютерда утыралар. Шул ук ноутбуклар тезләренә куеп. Алар барысы да сәламәтлеккә зыян китерә. Дөрес кием булырга тиеш, кыса торган кием булырга тиеш түгел. Һәм менә синтетик киемнәр тоже менә зыян китерә. Шул ук спорт белән заниматься иткәндә дә шул ук төрле авыруларга китерергә мөмкин. Урологка еш күренергә кирәкме? Бигрәк тә балалар инде җылы икән. Ата-аналарга аларны карап, нәрсә өчен җылы, ни өчен җылы? Бала бит булай гына җыларга тиеш түгел. Әгәр дә проблемалар булса, специалистларга күренергә кирәк. Вакытында күренсәң, файдасы була. Әлбәттә, инде башлап әйтергә кирәк, бала карында, анасы карынында булган чагында, анасы тарта эчә икән. Ул бик күп баланың зәгыйфлегенә китерергә мөмкин. Бик зур процент. Шуңа күрә әниләргә йөкле булган чагында үзләренең киләчәк балалары исәнлеге турында әһәмият бирергә кирәк. Памперслардан башка тормышыбызны күз алдында китерә алмыйбыз балаларны үстергәндә, шулай бит. Йогынтысы ничек менә бу памперсларның? Аларны кулланырга ярыймы, ярамыймы? Менә сезнең табиб буларак фикерегез нинди? Балалар табибы, уролог буларак. Памперс кызларга ул әйбәт
Әлбәттә, менә җегетләргә, малайларга, буласы җегетләргә ул памперсны кирәкмичә генә үстерәс иде. Ул памперс ярый, кунакка барганда, ул памперс ярый, поликлиникага, кибеткә барганда, әйдә инде бала памперсыз үссен иде. Бигрәк тә кайсы авырулар белән сез эш итәсез? Бигрәк тә кайсы авырулар еш очрый? Ул тумыштан килгән зәгыйфлекләрме? Яисә инде яшәеш вакытында килеп чыкканнармы? Көн сайын безгә икешәр бала отделение бүлекчә безгә керә. Аларга операциялар ясарга туры килә. Вакытында ясалмаган операциялар, вакытында мөрәҗәгать ителмәгән чагында ул авырулар әлбәттә шушы балалар тудыру сәләтенә инде иң зыян китерүче авырулар. Гигиена белән бәйле буламы, яисә башка сәбәпләр бармы? Гигиена белән дә бәйле булырга мөмкин. Башка сәбәпләр буенча да булырга мөмкин. Шул ук травмалар, шул ук спорт белән шөгыльләнгән чагында барлыкка килә торган әйберләр. Органнарның кан йөреше начарлануы, кан тамырларының киңәюе, ул балаларда 7% очрый. Инде алы ир-җегетләрдә 20%-тан узып китә. Алар бала тудыра алмау сәләтлегенең 40% не була. Сәбәпче була. Сәбәбе, әйе. Шулай ук төрле яман шишләр күрәбез. Кичкенәләрдә дә? Кичкенә балаларда да яман шишләр белән елына 5-6 баланың күкәйләрен алырга туры килә. Сөннәткә утырту турында нәрсә әйтә аласыз? Бу йола гынамы, әллә инде чыннан да сәламәтлеккә зур йогынтысы бармы? Әлбәттә, сөннәтләү ул ата-бабаларыбыздан калган матур йола. Сөннәтләү дин, гигиена, ритуаль һәм сәламәтлек таләпләре буенча ясала. Күп илләрдә аның тарихы бик бай. Сөннәтләү вакытында баланың җенесе органнарын каплап тора торган тире кисеп ташлана, түгәрәкләнеп. Шул сөннәтләү операция булмаган очракта ул бик төрле ялкынсынуларга китерү барлыкка китерә. Сидек юллары тараюы мөмкин. Шул ук сөннәтләнмәгән ирләрнең хатыннарында онкология авырулары 6 тапкыр күбрәк. Яшьрәк ирләрдә ешрак мөрәҗәгать итсеннәр иде медицина хезмәткәрләренә. Үзләренең исәнлеге турында кайгыртсыннар иде. Үзләренең киләчәк балалары һәм анаклары турында. Бик матур бер тәкъдим. Тормышка һәр вакытта кеше елмаеп карарга тиеш дигән һәм үзенең шөгыльләре мавыгалар булырга тиеш. Менә бу шулай ир кешеләрнең дә сәламәтлеген саклауда зур мөһим роль уйный торгандыр дип уйлыйм. Әйе, хәзер бит мөмкинчелекләр күп. Спортзаллар, бассейннар. Өйдә генә утырмаска, алкоголь белән никотиннан атып, сәламәтлек яшәү рәвешен кайгыртырга кирәк. Бик зур рәхмәт сезгә. Килеп көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен без сезгә уңышлар телибез. Шулай да авырулар саны мөмкин кадәр әзрәк булсын иде. Ир балаларыбыз барыбыз да сәламәт булсак иде. Бик зур рәхмәт сезгә. Көнегезнең матур үтүен теләп, сезнең белән саубуллашабыз. Ә инде тапшыруыбызны без медицина фәннәре кандидаты Илдус Лотфуллин сөннәткә утырту тәртипләре белән таныштыру турындагы язма белән дәвам итәбез.